Исәнмесез, хөрмәтле тамашачылар. Яңа гасыр каналында Ком сәгате тапшыруның чираттагы чыгарылышы. Бүген студиябызның кунагы драматург, актер, язучы, Татарстанның атказанган сәнгать эшлеклесе Юнус Сафиуллин. Юнус абый, исәнмесез? Исәнмесез. Юнус абый, теге яисә бу кешенең шәхеснең киләчәктә нинди юлдан, нинди сукмактан китәчәге нигездә инде аның менә шушы балачак үсмер елларында, мәктәп елларында күпмедер дәрәҗәдә ачыклана. Шулай бит без инде аны бүгенге заманча әйтсәк инде һөнәри ориентация дип тә әйтәләр, һөнәри юнәлеш бирү дип тә. Менә сез үзегез тумышыгыз белән Яшел Үзән районының Бакырчы дигән матур авылыннан менә сез үскәндә мондай һөнәри юнәлеш бирүчеләр сезгә булдымы, юкмы? Бик күп булды. Менә иң беренчесен әйтим әле. Безнең Мин анда кайттым 6-да гына, әти офицер иде, күчеп йөрдек, отставкага чыгуы, әнкәй аркасында бабай авырып китте, һәм шул бабайны карарга дип кайтып, монда йортлар төзеп, әти яши башлады. Бу туган нигез инде. Әйе, бу туган нигезе безгә кайтты. Әби анда иде, һәм бабай авырып ята иде. Һәм мин әтинең борчылган бер әйбере бар иде, ул нәрсә инде бу авыл, монда кая балаларны йөртербез, аларның үсешләре нинди булыр, монда бит бер нәрсә дә юк дип борчылды инде. Ул бик күп китап укыйды, әнкәй бик күп китап укыйды, дини китапларны, төрле теге 3 төрле хәрефләр белән укыйды инде ул. Менә шушы нәрсә булды, безнең бик көчле иде үзешчән, безнең авылның үзешчән театры дип әйтегән. Һәм менә алар куйды бер спектакль, һәм миңа да катнашырга туры килде. Мин 6 яшьләрдәге бала, шул кадәрле кирип мавыгып киткәнмен инде, анда аш пешергәннәр иде, тулай торакта бара анда яшьләр. Ашны өстәлгә үк менеп, рәхәтләнеп ашап утырдым инде мин хәтерлим. Шуннан тотындылар көләргә миннән. Мин нәрсә генә эшләсәм дә шул көлеп, ахырда, иң ахырда урамда күреп, артист малай фәлән тегән, аркамнан сиеп йөрделәр дә, менә бу мөгаен тәэсир иткәндер миңа. Ә мәктәп дөрес. Безнең мәктәп башланды монда ук Рим апа мине катнаштырды инде бөтен теге Яңа ел кичәләренә анда бүтән җирдә мин катнаша идем, күрәсең атлыгып торганмындыр инде. Һәм мәктәп 5нче класс укучысы булганда ук түгәрәкләр ачты Марсель Шакиров дигән безнең класс укытучысы. Ул гаҗәп шәхес иде, аның әнисе дә укытучы, хатыны да укытучы. Алар бүтәнесе шул кадәрле гаҗәп кешеләр иде. Ул беренче булып аңардан Галимҗан Ибраһимов турында ишеттем, чөнки әле Галимҗан Ибраһимов тыелган иде. Һәм менә шулай аның шигырьләрен языла башлады, куела, то есть чыга башлады газеталарда, бигрәк тә ярышта, район газетасында. Булар бүтәнесе күзәтүе астында барды Марсель Шакировның. Ул бик милләтче иде. Һәм минем өчен ул махсус язды, әле тагы бер түгәрәк ашкан иде ул, анда драма түгәрәк инде. Ул миңа махсус Шүрәле дигәнне язды, һәм үзе музыка куйды аңарга, үзе режиссер булып эшләде. Без бик күп җирләрдә аны уйнап йөрдек, авылларда, алар турында җәелеп сөйләмим. Бу шулай ук бит инде сукмак салу. Мин үземне сиздем, сәхнәгә яратуымны бер яктан акчада җибәрәләр иде теге шигырьләр өчен. Яшьленче җибәрмәде дөрес. Җибәрә иде район газетлары. Менә шушы нәрсәләр. Монда артык теге тагы да башка бик күп теге бәхетле кеше булганмындыр инде, бик күп яхшы кешеләр миңа бик күп булыштылар. Менә шушы әйбердән соң без әле тагы да искә алырбыз дип уйлыйм сез. Менә шушы. Менә димәк сезнең иҗатка, иҗат сукмагына инде ул балачактан нигез салынган, аның юллары күрсәтелгән. Сез шуның белән рухланып, илһамланып, менә бүгенгәчә шушы иҗат белән кайнаган кеше. Менә әдәбият галиме Фуад Галимуллинның сезнең хакта әйткән бер фикере бар, мин аны укып китәсем килә. Үзенең дөньяда барлыгын сиздерергә бер дә атлыгып тормый торган бу гаҗәп талантлы каләм әһеле. Менә сезнең мондый тыйнаклык
Фуат абый әйткәнчә тыйнаклыгыз, ул иҗатка киртә булмадымы? Әрсез түгел идем мин әлбәттә, әмма башланып киткәндә мин кичердем кайбер әйберләр, алар мине өйрәттеләр тыйнак булырга. Менә иң беренче шуны әйтер идем, бу гаҗәп, бу Азат Ахмадуллинда әле бик зур галимнәрдән тагын менә язып чыккан иде. Нидә Казан утларында әле күптән түгел генә мәкаләсе басылды һәм алдан да бөтен җирдә ул беренче булып минем Идегәй турында язган кеше Фуат Галимуллин һәм бар иде тагын бар иде дип әйтәм, чөнки ул хәзер бүгенге көндә авырыбрак тора. Назим Ханзафаров, шаккатырлык кеше, ул бөтен нәрсәне күреп, бөтен нәрсәне ничектер менә ничек дип әйтим, тыйнаклык шулар ашада килгәндер миңа. Алар бит күрәләр, алар ярдәм итәләр. Нигә миңа тагы җыртып, авызларны җыртып, анда җиргә Аяз Гыйләҗев язып чыккан иде минем турында 50 яшьлегемә теге трагедиям турында тәкъдим иткәндә Казан утларына язып чыкты. Бер вакытта да Юнус югардагылар каршына бил бөгеп итеп йөрмәде. Ничек йөрисең? Аның менә карагыз сез, нинди бәхетле, миңа язмыш биргән Ходай. Армияга да мин укып бара идем, Казан утларын анда җибәреп торалар иде. Анда мин шаккаттым Габдулла Шамуковның мәкаләсенә. Ул бик кадерле кеше, ул бик күп менә ул да тәргеш бирүчеләрнең берсе. Һәм мин менә 69 елны яза башладым, бик тә бирелеп, аңа кадәр дә гел яза идем бит инде. Һәм яздым мин 2 хикәя. Юмореска берсен, шуларны алып үземә бик кадерле тоелган 2 кеше янына бардым. Бу беренче 69 ел. Ул беренчесе, мин аңарга бик ышана идем. Ул мине шикләнә башлады. Шундук ни өчен 23 октябрьдә дип яздың, дип куйдың монда дип, бу бит хөкүмәткә каршы ди, әллә нәрсәләр дин итеп тисин нәрсә булай итәсең дип шулай итеп мәйтәм тукта. Булмады. Шуннан соң мин киттем икенче бер бийек кеше янына. Аны дөрес Туфан абый язып чыкты, беренде бийек тә түгел, беркем дә түгел дип аның турында. Но ул бик бийек кеше, бик ни кеше. Ахырда ул миңа әйтте, без курка идек диде. Ул да мине кабул итмәде. Ахырда мине хәтта КГБ кешесе дигән нидә чыкты өйләренә барып иргәч. Мин изләдем генә, минем беркемем дә юк иде. Сез таяныш изләдегез? Әгәр мин КГБ кешесе булса, мин бит беләм, КГБ кешеләре алар ишкән булып, шу йөриләр. Мин бит беркем белән дә аралашмадым, бер вакытта да, беркем белән дә. Мин менә шушы шуннан пьеса язуга ук мин аны илттем Габдулла Шамуковка. Мин бик шана идем, чөнки без гастрольдә йөргәндә дә әле аның белән бик якын идек. Аның малае да минем белән йөрде инде, дус иде. Шуннан Габдулла ага Шамуков белән бик сөйләштек без. Тагы бер әйбер әйтмичә булдыра алмыйм, гастрольләрдә йөридек без. Мин бит 4 ел буе туктаусыз уйнадым Галиәскәр Камал театрында. Һәм гастрольдә йөргәндә ул вакытта ипиләр дә юк иде, ак ипиләр дә шундыйрак чыр иде бит инде. Шуннан мин барам, Әлмәттә әйтик, без гастрольдә йөрибез. Барам да бер кибеткә керәм һәм җүләрәк малай булып уйныйм. Ул шул кадәр шана кеше, хатын-кызлар гомумән ярата җүләрләрне. Алар мине теге якын итеп, ипиләр бирәләр инде. Кызгану акча бирәм мин, әлбәттә, ипигә акча бирәм, кирәкми дигән булалар. Һәм инде моны күреп алды да Габдулла абыйга ак ипи ташыганымны. Инде хәзер СССРның халык артисты Халитов Фуат абый сорады. Бик яраткан бер кешем бар иде тагы, Хөсәйн Уразиков. Ул бит инде мине Галиәскәр Камал театрында алды, теге малайны уйнарга Зәңгәр шәлдә үзе куйган. Һәм тагын алды ул мине Иделне уйнарга Зифада. Менә шушы кешеләргә мин ипи ташыдым. Ул бик тырышырга туры килә иде. Шандыра идем, бөтен җирдә миңа шаналар иде. Мин алып кайтты. Менә шушылай. Шушы Габдулла абыйга мин китердем пьесамны.
Беренче пьесамны. Ул аны укып чыкты һәм әйтте, беләсеңме ди, инде шанычлы кеше ди, ул ди бүгенге көндә ди Аяз Гыйләҗев ди. Мине таныштырды аның белән. Шалтыраткан ул. Мин килеп җиттем, Аяз абый инде кочак җәеп каршы алды. Бик озак вакытлар буе мин аларда була идем инде. Әлбәттә, алар бик кунакчыл, күрәсең инде. Һәм шушы әсәр мине ярдәмчем барлыкка килде. Ул юнәлеш биреп торды. Ул миңа бик күп әйберләрне аңлатты, Аяз Гыйләҗев. Аяз Гыйләҗевтән күрмәк Туфан абыйда миңа ярдәм итә башлады. Мин аларны ике канатым дип саный идем инде. Менә күрәсез бит, ни чаклы кеше, аларның фикерләре. Әле без Туфан абый белән Мәскәүдә укыган вакытта мин укыйдым режиссерскийга 2 еллык. Ул укыйды Зөлфәт белән, Зөлфәт Маликов белән. Искиткеч шагыйрь, искиткеч кеше. Без әле бу шәхесләргә Юнус абый тагын алдарак тукталабыз. Менә bir нәрсәгә игътибар иттем, әгәр дә мин дөрес исәпләгән санаган булсам, сез театрдан инде 60 яшьләр тирәсендә киткәнсез. Эштән киткәнсез. Гадәттә бит иҗат кешеләре әле бу яшьтә ничектер менә аякка нык басып, җиргә нык басып, менә шулай эшләп йөриләр дип әйтергә кирәк. Иҗат кешеләре куып та җибәреп булмый торганнарга. Нәрсә белән бәйле менә шулай? Мин Марсель абый кешесе идем, дөресен әйткәндә театрда. Марсель абый 2002 елны үлде. 22 ел эшләп калдык аның белән. Мин шул кадәрле аңарга күнеккән идем, аның белән миңа шул кадәрле җиңел иде эшлисе. Һәм мин менә Фәрит килде. Фәрит белән 5 ел эшләдек. Әмма мин сиздем аңарга яшерәк кеше кирәклеген. Аның үсәсе бар, аңарга алтын масканы алып бирә торган кешеләр кирәк. Һәм ул китереп кертте, әле китереп керткәнче мин инде китәм дидем. Киттем мин аннан театрдан 60 яшь. Мин булдым әйтәм, минем 60 яшем тулды. Киттем сөенә. Һәм ул вакытта мин яза идем Газиз Айдарскийны. Ул миңа бик кирәк иде. Мин әле барып чыгам Астраханнарга, әле Мәскәүдә ятам, 30лап андан иләрдә, бер кем таба алмаган, бер кем укымаган, 2 биттән дә артык ние булмаган, әмма дахи режиссер. Аның турында язалар, бөтен нәрсәне эзләп таптым, аның турында ул уйнады диләр Тахирны, нидән Кәрим Тинчуриннан өстенрәк дип, герой-любовник буларак та. Нинди генә рольны уйнаган, дорфа уйнаган дип язалар Тинчурин, бу язалар шаккатып. Ул шул ук ни белән бик дус булган, трагик белән Ателларны уйнаган Мутин бит инде ул. Алар бергә яңа бина төзиләр. Ул шул кадәрле көчле оештыручы Газиз Айдарский. Алар бик тә бергә эшлиләр инде. Шушының турында мин язырга алындым. 5 ел вакыт кирәк булды миңа. Киттем мин. Сезнең театрдан китүегез бер яктан ул сезгә иҗатның башка юнәлешендә үзегезне табырга һәм эшләргә күбрәк мөмкинлекләр ачкан дип уйларга кирәк. Зур бәхет булды. Менә әгәр дә сезнең биографиягызга күз салсак, сез бит 10 елдан артык күчмә комедия һәм драма театрында эшләгән кеше, актер булып эшләгән кеше. Бүгенге көндә инде ул Кәрим Тинчурин театры дибез. Менә бу театрда шул шама эшләгәннән соң сез кабат актер булып Камал театрына күчәсез. Менә шул күчү тарихы мине кызыксындыра. Ни өчен? Чөнки һәр хәлдә менә башкалада бу ике театр арасында актерларның бер сәхнәдән икенче сәхнәгә күчүе ул гайри табигый хәл кебек кабул ителә һәм бик аның өчен бик җитди сәбәпләр кирәк була торгандыр. Сезнең нинди сәбәпләр булды? Минем сәбәп гадидер ул. Мин бит 4 ел эчендә 15 роль уйнадым Галиәскәр Камал театрында. Башлап киттем әйтәм бит Идел белән уйнадым. Мин Иделне уйнагадым, Гөллине уйнадым Айләгәрәев. Без ахыргы кадәр 15нче рольләрдә без инде җигет белән кыз булып уйный башладык аның белән. Менә шушы әйбер миңа армияга киттем мин. Армияда миңа хатлар килде Равил Тумашевтан. Менә мин куярга җыенам
Незнамов уйнар идең син анда. Бу күчмә театр режиссеры. Ул миңа хат килде, минем хаты саклана. Һәм уйнатыр идем мин сиңа Ромео де Джульеттаны диде. Бу бит инде таң калырлык. Монда мин нәрсә уйный алам дип уйладым инде, анда яхшы артистлар күп. Академия. Мин кайттым монда. Һәм шушында эшләдем. Китеп барга туры килде миңа укырга, Мәскәүгә, режиссерскийга. Киттем, кайттым. Менә анда яздым мин әллә өйләнергә инде дигән әйберне. Әле 3 кенә ел эшләдем мин анда. Аңа кадәр дә күп алай юк эшләмәгәндер мин анда. Һәм bütün авырлыкларын күрдем. Һәм шушы әйберне бик тә яратып кабул иттеләр. Мин теге куя башлаган иде Равил абый. Ул аны ничектер кыенсынды. Менә берничә сәхнәне менә моны ничек куярга. Менә Назлыгөл Латыйпова анда теге Фарсины бик көчле артистка, искиткеч Академия театрында да эшләгән, аннары күчәргә мәҗбүр булган ире белән бергә. Менә шушы артисткалар миңа әйтәләр. Әйдә, куй инде үзең. Һәм мин тотындым куярга. Беренче пәрдәсен куйдым мин. Шуннан соң инде алар миңа ябыштылар. Әйдә, куй. Я инде икенче пәрдәсен куярга җиңел дип мин барасым бар иде, тагы Мәскәүгә киттем. Һәм шушы әйбердән соң ул булды әллә өйләнергә инде 79-ның да башладылар аны, инде 10 еллап куелды ул әйбер, аларда бик зак барды ул әйбер. Аны Мансур Шихапов та туктата алмады. Һәм шушылай, аннары мин мәйтәм тукта. Шундый менә чирак. Марсель абый инде укыганда ук бик аптыратып йөрде. Рестораннарга алып кереп инде, ни фәлән тегән, әйдә, аннары спектакльләргә билетлар ала иде ул. Берничә спектакль карадык. Кил миңа, театрга кил. Мин таба алмыйм, әдәби бүлек мөдире табып булмый дип. Мин әйттем, Күлбарисова әйтәм, анда әле аның яшы җитмәгән. Пенсияга вот китсен, әйтәм, анда уйларбыз дидем мин аңарга. Һәм шуның өчен мин бу театрда эшләп тордым. Менә шушы әйберләр, шуннан килгәлә карый башладым репетицияләрен Марсель абыйның. Анда милләр килгән язырга теге моңлы бер җыр турында. Мин миңа сораулар бирә, мин җавап бирәм, Марсель абый тыңлый икән. Шуннан бик нитеп инде, ну син давай, әйе бүген күч дип, мине күчереп куйды. Ягъни монда баш режиссерның Камал театрының роле зур булган. Әйтегез әле, Юнус абый, сез бит инде бу чорда инде драматург буларак формалаша башлаган кеше, язучы әйме. Кабаттан менә Камал театрында актерлык профессиясын дәвам итә. Бу юнәлештә сез үзегезне драматург буларак кына күзалламадыгызмы? Ул юнәлештән китү максаты булмадымы? Юк, мин артистта мин мәйтәм, артистны ташыйсы килми дидем, мин Марсель абыйга. Ул әйтә, уйна, пожалуйста, уйна диде, кешең җитсә диде, анда диде, разве син вакытың булыр микән әле диеп берәк әйтте инде ул. Һәм менә анда куйды Батулла дигән шәхес. Мин аны бик хөрмәт итәм әлбәттә. Ул куйды анда Габдрәшит ролен биргән иде ул миңа. Икенче составта булдым мин. Шамкай беренче составта иде. Куя башладылар. Һәм ахырда Марсель абый бөтенесен өр-яңадан куйды. Мине күчерде беренче составка Габдрәшитне уйнарга. Һәм бик көчле барды ул Асыл яр дигән Мирхәйдәр Фәйзинең әсәре. Менә шушылай итеп уйнадым мин. Әмма күрәсең анда эшнең авырлыгы, күплеге шик чама юк иде. Директор дөресен әйткәндә бер хәл булды. Мин әдәби бүлек мөдире булып эшли башлагач, мин әле күп эшләмәдем, бер 10 көн эшләгәнмендер. Шик булды. Бер драматург, инде әйтергә теләмим, бик талантлы шәхес, бик зур шәхес, искиткеч милләтче, милләтпәрвәр шәхес укыды үзенең пьесасын. Миңа күрсәтмәгән иде ул аны. Хәзер тотындылар Рәшида апа Җиһаншина, Шәүкәт Биктимиров, Ринат Таҗетдинов, каймагы инде bütün артистларның барысы да алабыз дип
Бик каты мактадылар бай-берне. Но мин укыганда ук күңелемә үткәреп утырдым әсәрне һәм шундук мин башладым. Ярты сәгать буе сөйләдем мин. Шуннан соң миннән соң сөйләде анда Наилә Гәрәева, сөйләде Фирдәүс Ахтямова. Ничек ят түгел сиңа дип драматургка әйтәләр хәзер. И шулай итеп куелмады ул. Но директор килде, күп тә үтмәде. Яңа директор килде безгә. Ул Шамил Зинурович, ярар әйтәм, сөйләшәм. Һәм ул бик якын дусты шушы драматургның. Һәм миңа шундук 3нче көнне миңа әйтә. Язды. Үз теләгем белән китәм дип язды. Мин бик аптырадым бу хәлгә. Аңладым мин. Шуннан соң мин мәйтәм китәм, но мәйтәм мине монда бик каты чакырган иде Марсель Хәкимович. Марсель Хәкимович үз кулы белән җибәрсен. Әмма шулай килеп чыкты. Мин килеп кердем. Ринат Мөхәммәдиев әйтә миңа, әйдә килди, миңа ярдәмче булып кил әле, әйдә бергә язучылар берлегенә чакыра. Мин әйтәм, хәзер сөйләшәм. Минем әйтәм, анан куырга да тырышалар. Шуннан килдем, мин монда килеп кердем директор бүлмәсенә, утыра өстәл артында Марсель Хәкимович, монда утыра Шамил Зинурович. Һәм мин килеп бастым бу өстәлнең бу кырына, әйтәм, әгәр мөмкин булса мин китәр идем, сез бит әйтәм, китәргә ярый дип әйткән идегез. Мин Шамил Зинурович белән сөйләшәм. Шуннан хәзер Шамил Зинурович шалт итеп утырды. Хәзер Марсель Хәкимович торды, чыгып китәргә, ишеккә китте. Шуннан хәзер әйтәм, ярыймы миңа әйтәм китәргә, язып кертимме, фәлән дигән. Шул вакытта Марсель Хәкимович килде дә өстәлгә сугып, синең монда бер генә әсәреңдә куелмаячак, китеп кенә кара диде дә чыгып китте. Ну шуннан соң инде Шамил Зинурович бер сүз әйтә алмады. Ул бит шулай итеп мин калдым анда. Әлбәттә миңа бик авыр булды эшлисем. Менә әсәр куелмаячак дигән сүздән искәртеп үтәсем килә. Сез бит инде менә иҗатка 1970 елларда килгән кеше, әйме, драматург. Бу елларда инде әйтергә кирәк, Туфан Миннуллин, драматургиядә Туфан Миннуллин чоры дип тә әйтергә буладыр. Аларның менә бергәләшеп Марсель Сәлимҗанов белән сәхнәдә яңадан яңа пьесалар иҗат итүе, спектакльләр иҗат итүе. Бу чорда сезнең менә ни өчендер язган әсәрләрегез сәхнәгә чыгуда кыенлыклар кичергән чор. Менә сез моны нәрсә белән аңлатасыз? Әле Туфан абый ныгып җитмәгән иде. 76-75 елны без аның белән укыдык дидем бит инде. Зөлфәт Маликов һәм ул укыды язучыларны инде, мин укыдым режиссерскийда. Шул вакытта ул мине бик каты гызырлап чакырды. Андый ук түгел, бик гади иде әле ул Туфан абый. Шуна мин килдем. Менә ди бер әсәр яздым. Зөлфәт юкка чыгара инде моны ди. Хәзер ул бит шагыйрь ди, фәлән тегән ди. Шуннан соң укыйм әле сиңа ди. Әйдә ди, утыр ди. Укыдык без моны. Һәм мин таң калдым. Мәйтәм, Туфан абый, сез үсештә мәйтәм. Әлдермештән әлмәндәр мәйтәм, иң яратып карала торган әйбергә әйләнәчәк. Менә мин чын күңелдән әйттем. Ул аны карап кайткач, теге минең әсәренә шатыбрак язган иде, ул бар иде, но аның үзенеке, ул хакы бар аның алай этелеп китәргә. Һәм шуннан соң ул бик сөенде инде, гаҗәп ул бит ихлас кеше. Миңа 5-6 колбаса, шундый кара колбасалар, каты-каты колбасаларын биреп узатты. Инде хәзер шулай булды. Ярый хуш, менә бу аның шулай. Сезнең менә нидән чыга башладым бугай, әгәр нитсә төртеп кертегез кире. Менә шушы ни Туфан абыйның ныгуы әле булды 70-нче елларда гына, 70 менә шушы әлмәндәр куелганнан соң башланды. Менә тагы мин әлбәттә бик киңәеп китергә магу. Мине кысып торырга кирәк. Туфан абый дигәннән аның бу озынрак цитата, әмма ләкин моны укымыйча мөмкин түгел. Чөнки монда сезнең эшчәнлек белән бәйле шактый сорауларга җавап табырга кирәк. Туфан абый бәреп әйтә инде.
Бу кеше, син турда сүз бара, бу кеше фанатларча тугры булып драматургияга, театрга хезмәт итә. Ул күптәннән яза. Бүгенгә аның 2 дистәләп пьесасы бар. Аларның берничәсе генә сәхнәгә куелды. Аның пьесалары бик үзенчәлекле, шул сәбәпле аларны сәхнәгә кую бик катлаулы. Бу эш һәрбер режиссерның кулыннан килми. Аның пьесалары без ияләнгән драматургия шикләреннән чыга. Әлеге сүзләрне менә Туфан абый 1981 елда Татарстан Язучылар берлегенең кабул итү комиссиясендә әйткән булган. Димәк, бу 81 еллар сезнең бит инде драматург буларак үзегезнең сүзегезне әйткән чор. Менә аның фикеренчә, ни өчен сезнең драма әсәрләрен ул без ияләнгән драматургия шикләреннән чыга һәм куерга катлаулы ди? Нәрсәгә нигезләнгән бу? Сез үзегез әйтә аласызмы бу хакта? Бу хакта тагы бер әйбер әйтергә була. Монда минем әйберләрем шуннан да куелмады бит. Башта менә бу 79 елда гына куелды, менә без дә үсеп җиттек. Ул 7 ел көтте үзенең вакытын. Һәм тагы шушындый әйберләр күп инде алар барсы да соңрак чыкты. Куелдылар. Менә әллә өйләнергә инде. Менә хәзер 42 ел вакыт үтте. Ул турыда әйтмим, чөнки сизәм күз карашыгыздан сез башкачарак алып барасыз. Менә монда әйтергә теләгән сүзегезгә мин чыгам, шуннан да минем бит бик күп төрле язылган пьесаларым бар иде. Без бит барыбыз да Мәскәүдә чакта андагы укытучыларның ниләре белән агуланып кайтабыз, дөресен әйткәндә. Анда бит алар төрлечә алып баралар. Менә бүген бигрәк аларның тәэсире аларның тәэсиреннән соң булгандыр анда бик күп әйберләр. Минем бар иде Уртура сатирик дигән әсәрем, тагы башка әсәрләр. Аларда 7 кеше үлеп бетә торган тагы бер әсәрем бар иде. Бөтенесе алар ничектер җырга, то есть биюгә кырылып, әллә нәрсәләр эшләтеп куелган. Ул шуларны күз алдында тота, әлбәттә. Ул бит минем бөтен әйберләр белән танышып бара, миңа булышырга тора, китабымны чыгарышырга ярдәм иткән кеше. Туфан абый бик игелекле, бик тә ярдәмчел кеше иде. Һәм аның булды миңа бик каты булгандыр инде, төрле чагы була кешенең. Кысырыклаган чагы да булды. Менә шушы аның аңырда дөрестлек бар. Юнус абый, менә сез әйтеп киттегез инде, ул спектакльләрне инде бездә үсеп җиттек, әллә өйләнергә инде. Менә бу спектакльләр сәхнәгә куелганнан соң театр белгечләре тарафыннан алар уңай бәяләрен алалар. Сез бу бәя, мондый бәяләрне көткән идегезме, юкмы ул вакытта? Сизен әйдем мин. Мин гомумән менә кемдә булса нәрсә әйтер икән дип түгел, үзем чиктер бик тә теләгән әйберләремне яза идем, тормышны ничек күрәм, шулай мин изгә төштем инде. Изгә төшкән идем мин ул вакытта. Әллә өйләнергә инде язгачтын, инде мин артистлар белән эшләгәчтен, алар арасында кайныгач, үзем дә куйгач, күрдем мин үземнең хаталарымны да, һәм эшләдем мин үз өстемдә. Сиздем мин. Менә бездә үсеп җиттек, 10 ел буе барды. Андагы шыгрым тулган заллар, аларның ничек кулча булары. Аннары шушы парканат турында да әйтеп китәсем килә. Минзәлә куйган парканат. Ленар Садриев дигән режиссер куйданы. Нинди затлы кешеләр. Гали Кәримович баш режиссеры Әлмәтнең ничек ярдәм итәләр иде алар. Алар бүгенге режиссерлар түгел. Бүгенге режиссерлар киресенчә драматурглар кирәкми аларга. Алар үзләре акча эшли. Акча заманы бит хәзер. Алар уйлый инде яза алмаслар дип. Сез карагыз, минем вакытта бөтен драматурглар куела иде. Берсе дә үлмәде. Ана япь-яшь ике драматург чыгылып үлде, икенчесе үлде. Куелмадылар алар. Безне бүген аларны куймадылар. Аларны ничек куеп, төрле юллар табып куярга мөмкин иде. Менә минем бер әйберемне куярга ерде минем шәкертем, мин бит ирдәүкәнне үзем куйдым диярлек. Студентлар белән Марсель абый куласында. Ул бит мине алды үзенә. Ничек дип әйтим, ул мине
укытырга алды. Үзе ауырый башлагач, сизде, что йөри алмый башлады, шуннан соң ул мине алды. Миңа кадәр булган кешене чыгарды, аңарга 5 кенә 100 биргән, миңа шундук 2000 бирде ул. Артистлар, то есть студентларын аша белеп миндә минем тырышканымны, эшләгәнемне. Һәм менә Ирдәүкә бик зур уңыш казанды. Шул Шамил Зиннурович беренче булып чыгып сөйләде, 100 еллыгына театрның бу бик зур бүләк дип. Менә Идегәй трагедиясе үз вакытында, үз урынында куелды дип әйтә аласызмы? Ни өчен сорауны менә булай формалаштырам? Чөнки 1990 еллар уртасында Идегәй сәхнәгә чыкканнан соң аның турында сөйләмәгән, аның турында язмаган бер генә мәгълүмат чарасы да калмый Татарстанда. Ул нинди менә шундый шаукым тудыра. Бүген дә менә Тинчурин театры Идегәйне сәхнәгә куярга әзерләнеп йөри, әмма ләкин андый ук шау-шу күзәтелми. Бу шул вакытына туры килде дип уйлыйсызмы сез? Вакытына туры килгәндер, чөнки аны беренче булып яздыручы кеше миңа Дамир Сиражиев булды. Ул Тинчурин театрына баш режиссер булып күчте һәм беренче булып шушы әйберне куярга теләген белдерде. Һәм аның үзенең күрүе менә шушы юнәлештә эшләде дип яңача бик күп. Мин аны шундук тотып алдым һәм язып та бирдем. Ул аны бик шатты куя башлады. Шул вакытта Нарбекова замминистр менә әйтергә кирәкмидер исемнәрен. Менә ул ханым аны Татарстаннан куып җибәрергә уйлады. Мин ничкәлекләргә ягъни ул сәхнәгә чыгып җитә алмады. Аны куып җибәрә башлады Дамирны, әмма Дамир сайлап куйдылар нигә? Югары Советка депутат итеп, һәм ул кыткарып калды аны. Әмма шунда куелмыйча калды. Шуннан билгеле бер вакыт үткәч Марсель абыйның куясы килде. Идегәйне. Әлбәттә, ул 7 драматургны мин белә идем барсында. Туфан абый беренче, Нәкый Сәмбәтне мин үзем бирдем. Нигә? Марсель абыйга. Һәм шуларны бу хәзер яздылар. Туфан абый китте. 2 айдан соң ук ташлады бу эшне. Һәм язды менә бу калган драматурглар. Бөтенесен укып чыккан Марсель Хәкимович куярга теләмәгән берсенең әйберендә. Хәтта Нәкый Сәмбәтне дә. Мин әйтәм, Нәкый Сәмбәтне ни өчен куярга теләмәгәнен, аны инде Дамирдан ук ишеткән идем мин. Ул аны Хуҗа Насретдинның икенче варианты менә бик уңышлы булган да, Хуҗа Насретдин. Шуның өлгесен алган да трагедияга шулай итеп буламыни дип, бу Совет шырында язып та булмый инде аны әлбәттә дип дөрес әйтә ул. Совет шыры андый рөхсәт бирмиде, алай ук язырга бөтен югарлыгы белән Идегәй кадәр Идегәйне күрсәтсәң ул бит инде. Һәм әлбәттә ул менә алыгыз мине, янәсе менә шулай иттереп теге, менә Хуҗа Насретдин кебек чабып йөри торган Идегәй. Ул бит 3-4 тапкыр уйналуга төшеп тә кала. Һәм мин соңрак архивларында актарылганда Мәскәүнең килеп чыкты Глебовның рецензиясе. Мин 100% кушылам. Ул аның бөтен йомшак якларын күрсәтә, бернди трагедия түгел бу дип. Шулай. Менә шушы Совет шырында яздырмаганнардыр дип уйлыйм мин. Шундый гениальный шәхес, андый гениальный шәхес язалган булыр яны. Һәм менә шуннан соң Марсель Хәкимович мине чакырды. Менә ди, берсендә ди, шатмадым ди. Син язгансың дип ишеттем ди. Юк, мәйтәм, Марсель Хәкимович, мин яздым, Дамирга бит, Дамир аның күзлегеннән чыгып. Мин мәйтәм, сез аны куя алмыйсыз, андый әйберне мәйтәм. Шуннан ярар дип хәл чыгып китте бу, мин чыгып киттем мин. Шуннан соң Фәрит Бикшентаевка биргән булган Дамир бу әсәрне, Идегәйне һәм ничек куярга икән юлларын күрсәтәм дигән, ул моны ничек дип әйтим, кертеп биргән Марсель Хәкимовичка. Марсель Хәкимович утыра, мине чакырды бу тагы. Мин килеп кердем, карыйм, өстәлендә ята Идегәй минем. Мәйтәм, туктале, бу нәрсә бу? 12 ел, ул вакытта 12 ел эшлидем, бу бит 94-нче ел.
12 ел эшлисең минем белән ди. Син ди хамында ди пьеса язарга өйрәнә алмадыңмы ни әле ди. Шундый каты иттереп сөйләшә минем белән. Мин бит әйттем сезгә әйтәм. Күрсәткән булыр идем үзем әйтәм, әгәр сезгә тиешле булса ул әйбер. Ул әйтә, мен бит тамир өчен яздым әйтәм, костюм бит башка. Кием кирәк сезгә, хәтта кием дә әйтәм, бу бит инде бөтенләй сезнең рухыгызга туры килми. Шуннан ул әйтә, минем өчен яза аласыңмы ди. Шансагыз әйтәм. Шанасызмы миңа? Язырга алынам әйтәм. Шанам, язая. И шуннан бер пәрдәс тинкәне кырта. Бер пәрдәсен язып битердем. Мин әзер идем ул әйбергә. Дамир вакытында тәкъдим иттем мин күп әйберне. Ул хәзер укы миңа беренче пәрдәсен. Авырып тора ул, ятып тора инде хәзер. Ятыбрак тора. Мин укый башладым. Бу хәзер торып утырды. Шуннан җири башлады, чабып. Гаҗәп яклары бар ди, Марселовның. Шуннан битте, мин моны куям ди. Әле битмәйтәм беренче генә пәрдәсе. Ну, беренче пәрдәсен язгач, икенчесен язасың. Яз. Шуннан тиз генә ашык-пышык язып битердем. Икенче пәрдәсен мәҗбүр булдым. Шуннан моны читка бара хәзер. Читка бара. Бик яратып кабул иттеләр әлбәттә әсәрне. Шуннан соң рухланып инде, Марселов минем өчен дә сөйгәндер инде. Герой-любовник ул диде мине инде. Хәлим Җәләлов сорады мыскыл итебрәк. Герой-любовник? Шуннан соң, герой-любовник диде. Шулай итеп, минем дәрәҗәне күтәрә инде һәм Марселов, аның әйберен, минем әйбер куелгач, куелырга тиеш бит инде. Шуннан менә шулай итеп куелды һәм күрәсез бик күп рецензияләр алып, бик күп кеше менә шушы турыда беренче булып Ханзафаров белән менә Фуат Галимуллин язды, рәхмәт аларга, аларның әйберләре чыкты. Идегәйдән чыгып тагын сезнең бит язучылар, классик язучыларга таянып язган пьесаларыгыз байтак. Ул теге Мәхмүд Галәүне искә алырга мөмкин, Гаяз Исхакый, Кулгали әсәрләренә язылган, нигезләнеп язылган. Менә бу язучыларга дип әйтик, классикларга, аларның бу әсәрләренә мөрәҗәгать итәргә нәрсә сәбәпче булды? Нәрсәсе белән алар сезне җәлеп иттеләр һәм катлаулыгы нәрсәдә менә мондый драматургия әсәрләрен язуның? Мин бик күп теге Галим Җан Ибраһимов турында 2 тапкыр 2 юбилейна эшләдем. Ул пьеса кебек диделәр. Тәүфик Айдигә пьеса язган диделәр. Ягъни инде ул гади сценарий гына түгел. Миндә мин менә шулай башладым һәм шуның өчен өйрәнергә туры килде миңа тарихны да. Өйрәнергә туры килде бик күп, бик яхшы беләм Галим Җан Ибраһимовның аркылыга буйга бөтенсен беләм һәм менә шушы әйберләр миңа мөмкинлек тудырды. Мин бик җиңел яздым аларны. Беләм нин. Һәм менә бу сез әйткән 3 әйбер. Сезгә инде беләсез Идегәй турында сөйләштек. Икенчесе Ирдәүкә. Мин аны бик яратып яздым Мәхмүд Галәүнең әйе. Һәм монда бит тәргеш бирә режиссер. Менә Марсел абыйның үтенече буенча яздым мин ул нине булганчык еллар әсәренә таянып анда Ирдәүкәне. Ягъни монда режиссерның да күрә белүе кирәктер. Бу сәхнәгә куярлык тартамы юкмы бу әсәр, шулаймы? Милләтпәрвәрлеге кирәк. Чит илләр нәрсә әйтер дип кенә булмый. Чит илләрдә менә юк бит. Безнең үзебезнең культура искиткеч. Аны кирәкми, теге алмаштырырга акыл белән алмаштырабыз дип әйтүләр. Акылы да йөрәге дә булсын, нәрсә инде акылга гына өстенлек бирергә. Йөрәк белән кабул итә халык, йөрәгенә барып керә, йөрәк белән кабул ителгәннең. Һәм менә бу Юсуф һәм Зөләйханы миңа тәкъдим итте Башкорт академия театры Алик Ханов. Ул караган булган минем Идегәйне, моңа кадәр кемдер язып биргән аңарга бу пьесаны, Юсуф Зөләйханы. Ул коллективы шатмаган ул әйберне. Һәм миңа искә төшергәннәр мине инде шул теге Идегәй буенча. Анда бик зур халык, бик шыгрым тулы караган, яратып бик тулы булган. Һәм менә шуннан соң миңа чыктылар да, мин аларга бик тиз арада эшләп бирдем шушы нине Юсуф Зөләйханы. Һәм ул
аның бик яратып искә алам, алар белән эшләгән вакытны, аларның артистларын яраттым. Зур эш булды. Менә сезне язучы итеп таныткан тагын бер юнәлешне минем ассызыклап үтәсем килә. Юнус абый, ул да булса театр сәнгатендә зур өлеш керткән шәхесләр турында язылган китапларыгыз. Мин аларны теге хикәя дип тә атый алмыйм, роман гына дип тә атый алмыйм, әйеме. Алар шулкадәр теге зур күләмле китаплар, архивларда казынып, ул шәхесләрнең биографияларын, тормыш юлларын өйрәнеп язылган бик зур хезмәт дип әйтер идем мин моны. Фәнни, әдәби хезмәт дип тә атарга була торгандыр. Булар инде безнең атаклы шәхесләребезгә сез әйтеп киттегез, менә Газиз Айдарский, аннан Рәфкат Бикшәнтаев, әйеме, Дамир Сиражиев, бүгенге чор актерларыннан Ринат абый Тажетдинов, Айдар Хафизовлар. Менә әдәбиятның бу юнәлеше сездә ниндидер ихтыяҗ бар идеме бу кешеләрне дөньяга чыгаруда? Нәрсә тәргиш бирде? Бик тә. Менә Дамирның кинәт үлеп китүе шундый яшьли. Ул булганда, ул менә минем режиссер иде. Без аның белән теләсә нәрсә яза алган булыр идек, куя алган булыр идек, bütün нәрсәне дә. Менә шушы кешенең үлүе мине тетрәндерде. Һәм мин чәчәкләр һәм күз яшьләре дигән китап яздым аның турында. Аны укыган, бер төндә укып чыккан кешеләр бик күп булды. Гап-гади кешеләр, электриклар да укый, тегеләр дә укый, булар да, барсы да. Әле шушылар укыды, әле мин тагы бер китап чыгардым Дамир турында. Анда Госман хәзрәтләр белән булган бит инде ул хаҗда, аннары тагын аның белән аралашкан, аның берничә хатыны бар иде. Һәрбер хатыныннан мин алдым интервью. Тормышны нитеп инде бик кызыклы булгандыр инде күрәсең укыган кешеләргә барысы да. Менә мин чәчәкләр һәм күз яшьләре дигән китаптан соң миңа Наилә Гәрәева әйтә. Синең ди язганың юк идеме ди? Мәйтәм бар. Рәфкать Бикшәнтаев турында номины чыгармадылар Казан утларында. Менә ди шалтырата ди Мансур изләп тапкан ди синең 10 ел элек Рәфкать Бикшәнтаевның 50 яшенә язган әйбереңне ди. Шыкмый калган. Шыкмый калган ел. Анда зур мәкалә ул, әлбәттә. Шыкмыйча калган инде ул. Бер төшендә миңа шалтыраттым, сөйләштек, ул миңа да шалтыратты. Сөйләштек тә, Мансур әйтә, бер генә ди җөмләсендә үзгәртмибез, но үлгән дигән әйберне ди өстә ди, бер җөмлә ди, баштарак ди. Шулай итеп рәхмәт Мансурга, һәм мин ул әйбернегә таянып язып киттем, үзеннән үзе язылды. Мин бит Рәфкать абыйны шундый яхшы беләм. Шәүкәт абыйга кердем инде. Без бик дуслар Шәүкәт абый белән. Ул әле миңа бит нигә партияга 3 кеше бирде. Марсель Хакимович, Шәүкәт Битимиров, Гариф Ахунов керергә. Мине керттеләр, чөнки анда бик күп буш кешеләр утыра дип инде парткомда фәлән дигән. Минде коммунист ясап куйдылар. Һәм менә Шәүкәт абый инде миңа әле анда тырышып йөри иде, ул акчаларымны да арттырырга. Менә Шәүкәт абый миңа элек-электән ярдәм иткән кеше. Интервьюлар алдым. Шул ук Ринат абый турында аның искиткеч. Шул ук Рәфкать абый турында ул аны бик каты күтәрә. Менә шушы ниләр һәм шушы китапны тоткан килеш күтәрелде. Сәхнәгә шыгырым тулы зал, нидә тәкъдир итү бара, нидә актерлар йортында. Шул вакытта ул әйтте, менә бу ди кандидатскийлыкка гына түгел, бу докторлык эше дә дип, шундый зурайтып инде ул бит бик тә акыллы кеше иде. Бу менә бу иҗатыгыз дип әйтим, киң катлам укучыга юнәлтелгән дип сез тулысынча әйтәсезме? Әйе. 4000 экземпляр белән чыкты. Хәзер ана 1000-лекләрдә ята. Рәфкать абый монда әлбәттә мин үземә генә алырга теләмим. Рәфкать абый кебек шундый артист име? Әлбәттә аны Рәфкать абый, Шәүкәт абый әйтә иде. Безне бутыйлар иде ди. Икебезне дә менә шулай итеп иртәләй. Рәфкать шул кадәрле яраталар иде Рәфкать Бикшәнтаевны дип, шулай итеп менә ул бик күп интервью биргәндә дә аны бик тә
нитте. Аны яратып укыганнар. Аны менә 4000 сатылды да бетте. Ягъни монда Юнус абый актерларның шул дәрәҗәдә, югары дәрәҗәдә булуы да роль уйный. Тамашачы Ринат Таҗетдинов Ринат Таҗетдиновның да китабын сатып алып бетерделәр бик тиз. Ул бит калын кыйммәт китап. Но инде Дамир Сиражиев турында теге китабын алып бетергәннәр ие, нине. Ул бик күп чыкты, әллә 11000 китап булып чыкты. Чәчәкләр һәм күз яшьләре. Исеме бит инде шаталар күрәсең. Һәм аны сатып алып бетергәннәр укыдылар инде аны. Икенче китабын, теге аның турында бик кызыклы фикерләр әйтелгәне, аны алай ук күп укымадылар дип уйлыйм мин, чөнки хамында бар әле ул сатуда ул китап. Дамир турында. Юнус абый, инде без сезнең драматург, язучы буларак шактый фикерләрегезне ишеттек, хезмәтләрегез турында сөйләштек. Менә сезнең бүгенге көндә язылган пьесаларыгыз татар театры сәхнәләрендә алар куеламы, юкмы? Мин әйтәм бит, күтәреп пьесаларымны театрлар буенча чаба да алмыйм, минем машинам да юк, утыртып җиртергә тәнкыйтьчеләрне, ниләрне, нитеп. Әмма мин туктаусыз язам. Менә шуңарга ышаныгыз. Минем бик күп куелмаган әйберләр башта да бар иде, хәзер дә баралар. Менә иң яратып язган бер комедиям бар минем. Картлар гыйшкы кызурак дигән. Менә ул әсәр, аның икенче исеме дә бар, Зиначылар. Менә анда диннең нинди кирәк булуын халыкка күрсәтәм мин ул әсәрдә. Ул көлке, бик рәхәтләнеп көләргә була туктаусыз. Әмма анда акрын гына дингә дан җырлана. Диннең бөеклеген күрсәтәм мин анда. Менә шушы әсәрем бар минем. Сезгә инде иң беренче исәнлек, сәламәтлек телибез. Амин. Иҗатыгыз әле саекмасын. Шулай сезнең әсәрләрегезне безнең акыллы, игътибарлы бүлек мөдирләре, режиссерларыбыз сәхнәгә киләчәктә дә әле куярлар дип ышанып калыйк. Рәхмәт сезгә. Амин, рәхмәт.